Бисмиллахир-рахманир-рахим. Иннал хамду иннал хамдулиллахи нахмадуху ва настагъинуху ва настагъфирух ва нагъузу биллахи мин шурури анфусина ва мин саййиати а'малина. Ман яхдихиллаху фала мудилля лах ва ман юдлил фала хадия лах. Ашхаду ан ла илаха иллаллах вахдаху ла шарика лах ва ашхаду анна Мухаммадан абдуху ва расулух. Амма бa'д. Хакыйкатьтә иң хәерле сүз Аллаһ Тәгаләнең сүзе вә иң хәерле юл Пәйгамбәр Мухаммад саллаллаһу алейһи юлы дигән. Барча яңалык бидагат вә барча бидагат адашу һәм барча адашу утка илтә. Шулай ук Аллаһ Тәгалә әйтә: "Я әйюхәлләзина аману тақуллаһа хакка тукатихи ва ла тамутунна илля ва антум муслимун." Әй мөэминнәр, әй иман китергән бәндәләр, Аллаһ Тәгалә әйтә, Аллаһка хак тәкъвалык белән тәкъваланыгыз. Ягъни хакыйкый курку белән Аллаһтан куркыгыз. Аңа итагать итегез, буйсыныгыз, ди. Каршылык вә гөнаһ кылмагыз, ди. Аны зикер кылыгыз, ягъни искә төшерегез вә онытмагыз Аллаһ Тәгаләне. Аңа шөкер итегез һәм көферлек кылмагыз. Аның хөкемнәрен бозудан бик нык сакланыгыз. Һәм Коръән белән гамәл кылып, чын мосылман хәлегездә генә генә үлегез. Шулай ук Аллаһ Тәгалә әйтә: "Я әйюһән насу таку раббакум аллази халакакум мин нафси вахида ва халака минха зауҗаха ва бәсә минкум риҗалан кәсира ва нисаа ваттакуллаһа аллази тасаалуна бихи вал архам инналлаһа кана алейкум ракиба." Аллаһ Тәгалә әйтә: "Әй кешеләр, сезне бер нәфестән, Адәмнән халык кылучы Аллаһка тәкъва булыгыз, Аллаһтан куркыгыз. Ул Аллаһ Адәмнең, галәйһиссәлам, үзеннән хатын, хатын Хаваны яратты вә икесеннән күп ирләрне һәм күп хатыннарны дөньяга чәчте. Янә Аллаһка тәкъвалык кылыгыз, ягъни Аллаһтан куркыгыз. Ул Аллаһ исеме белән бер-берегездән сорыйсыз. Ягъни Аллаһ ризалыгы өчен бир сүземне тыңла дисез. Һәм Аллаһ ризалыгы өчен сорагач кешенең кире какмаганлыгын беләсез. Шулай булгач, Аллаһны зурлагыз вә якын туганлык җепләрен өзүдән сакланыгыз. Аллаһ бит сезнең барча эшләрегезне тикшереп күзәтүче. Шулай ук Аллаһ Тәгалә әйтә, Я әйюхәлләзина аману тақуллаһа кулу каулан сәдида. Юслих ләкум әгъмаләкум, ягъфир ләкум зунубакум, ва ман ютигиллаһ ва расулаху факад фаза фаузан газима. Аллаһ Тәгалә әйтә, Әй мөэминнәр, әй иман китергән бәндәләр, Аллаһтан куркыгыз, Аллаһка тәкъва булыгыз вә хак булган файдасы дөрес сүзләрне генә сөйләгез. Аллаһ әйткәнчә эш кылсагыз, Аллаһ эшләрегезне вә гамәлләрегезне төзәтер вә гөнаһларыгызны ярлыкар. Берәү чын күңелдән Аллаһка вә аның Расүленә итагать итсә, ягъни буйсынса, ул кеше һичшиксез өстенлеккә вә изге теләгенә иреште. Шулай бүгенге вагазыбызны булачак, иншалла, ният турында, ихлас турында. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә: "Ман кан юридул хаята ад-дунья ва зинатаха нуаффи илейхим агъмалахум фиха ва хум фиха ла юбхасун. Улайка аллазина лейса лахум фил ахирати илля ан-нар. Ва хабита ма санагу фиха ва батилун ма кану я'малун." Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә, берәү дөнья тереклеген вә тормышның матурлыгын гына теләсә, без аларга дөньяви эшләренең файдасын дөньяда биреп бетерербез. Һәм аларга дөньяви эшләренә кимчелек китерелмәс. Әмма ахирәттә аларга уттан башка җәза булмас, вә дөнья эшләре юкка чыгып, эшләгән гамәлләре батыл булыр. Аллаһ та Коръәндә әйтә, Худ сүрәсе 15-16 аятлар. Ягъни шушы аяттан беләбез, Аллаһ Тәгалә әйтә, берәү дөнья тереклеген вә тормышның матурлыгына теләсә. Ягъни адәм баласының бөтен теләкләр дөнья гына булса. Ягъни дөнья турында гына уйлый, ахирәт турында уйламый. Уйлый хатыннар турында, уйлый балалар турында, алтын, көмеш, атлар, мал-туарлар, игеннәр турында гына уйлый. Менә бу дөнья турында уйлый инде, дөнья тереклеге. Ахирәт турында уйламый. Әгәр дә ул тырыша икән, бөтен көчен белән шушы нимәтләргә, ягъни бөтен көчен куя шушы нимәтләр алырга инде. Һәм бөтенләй ахирәткә омтылмый. Бу кешедә, димәк, иман юк дигән сүз. Бер тәфсирдә галим шулай дип әйтә. Әгәр дә ул тырыша только дөнья өчен генә, ахирәт турында уйламый. Әгәр дә кеше әйтә икән, кем анда барып кайткан, кем анда нәрсәне күргән, бу димәк, моның иманы юк. Аллаһка ышанмый, Аллаһның сүзләренә ышанмый. Иман китерү Аллаһка гына җитми, Аллаһның сүзләренә дә иман китерү кирәк, ышану кирәк. Аллаһ Тәгалә әйтте, ахирәт бар диде, анда мин сезне хисап алырмын диде. Бу дөньяга мин сезне сынар өчен генә җибәрдем ди. Теге дөньяда хисап тотасыз ди. Менә кем дә кем шушы аятьтә Аллаһ Тәгалә әйтә, только дөнья гына тели икән. Только нимәтләр турында гына уйлый, ягъни эшкә бара, эшне эшли, әмма намазы юк. Балалар турында уйлый, балаларны тәрбияли, әмма намазы юк. Алтын, көмеш турында уйлый, атлар турында уйлый, мал-туарлар турында уйлый, игеннәр турында уйлый, Но Аллаһ турында уйламый, ахирәт турында уйламый, ахирәткә әзерләнми. Галимнар әйтәләр, бу кешенең иманы юк ди. Иманы булса, ул ахирәткә омтылыр иде, аңар әзерләнер иде дип әйтәләр. Һәм шушы аяттән аңлыйбыз, имансызлар кыланалар, как будто алар бу дөнья, бу дөнья өчен генә яратылганнар кебек. Менә имансызлар кыланалар, как будто бу дөнья өчен генә. Ахирәт юк дип кыланалар. Шуның өчен Аллаһ аларга бу дөньяда тулысынча нимәтләрне биреп бетерә. Менә Аллаһ та әйтә, без аларга дөньяви эшләрен файдасын дөньяда биреп бетерәбез ди. Ул тели көмеш, алтын, пожалуйста, Аллаһ та бирә. Тели икән башка нәрсә, йортны сала, игеннәр тели икән, пожалуйста, бирә. Кимчелек кылынмас ди. Әмма бу нимәтләр дөнья белән генә бетәләр дигән Аллаһ Тәгалә әйтә Коръәндә. Ахиратка бер нәрсә дә калмый. Алар мәңге тамукта калучылар, алар Аллаһның әҗереннән махрум калучылар диелгән. Галимнар шулай дип әйтәләр, ислам дине галимнары. Менә шушы аять безгә дәлил булып тора. Әгәр дә без дөньяны гына теләсәк, ахиратка бер нәрсә юк. Бер хәзрәт әйтмешли, кем самолетны уйлап чыгарды икән ди. Әгәр дә ул ахират өчен тырышкан булса, Аллаһ ризалыгы өчен эшләгән булса моны ди. Бөтен савапларны, әҗерләрне үзенә алып бетерер иде. Чөнки элекке заманда хаҗга барыр өчен Ярты юл бару кирәк иде, ярты юл кайту кирәк иде. Менә безнең элекке заманда яшәгән бабайлар хаҗга йөргәннәр. Хаҗга барганда үзләре белән тавыкларны алып барганнар, чөнки морозильниклар юк, эссе. Үзләре белән шундый мал-туарлар алып барганнар, ашасалар килсә, шунда чалып, шунда ашаганнар. Сулар булмаган, кемнәндер анда талап, мокчаны, малларны урлаганнар, кемнәрдер шул юлда үтергәннәр, кемдер исән-сау кайтмаган өйләргә. Әмма бүгенге көндә самолетлар аркылы 5-6 сәгать уже Мәккәдә, Мәдинәдә. Әмма ул дөнья өчен тырышкан булса, самолетны уйлап чыгарган кеше. Аллаһ Тәгалә аңар дөньяда гына биреп бетерә, ахирәттә берәрсе калмый. Ул кешегә бу дөньяда хөрмәт итәләр ул кешене. Уже Аллаһ Тәгалә аңар нимәт биргән дигән сүз. Әгәр дә аны хөрмәт итәләр, Аллаһ Тәгалә аңар уже нимәт биргән. Аңар акча бирәләр, аны мактыйлар, аны гәзитләрдә язалар. Бу бит кешегә рәхәт. Димәк, Аллаһ Тәгалә моңар бирә дөньяда. Но ахиратка моңар юк. Менә шушы аят Аллаһ Тәгалә безгә әйтә, Кем дә кем дөнья тереклеген вә тормышның матурлыгына теләсә, без аларга дөньяви эшләрен файдасын дөньяда биреп бетерербез. Һәм аларга дөньяви эшләренә кимчелек китерелмәс. Әмма ахирәттә аларга уттан башка җәза булмас, ди. Вә дөнья эшләре юкка чыгып, эшләгән гамәлләре батыл булыр. Алайса безгә ничек-ничек эшләргә сон, ахирәттә дә, дөньяда да бәхетле булсын өчен? Мәсәлән, син берәр җирдә эшлисең икән, җомга вакыты җитте икән, сорап кит, монда кил, җомганы үтәп кит. Әгәр дә син җомгага килмәгән булсаң, син дөньяны өстенрәк куйгансың Аллаһның сүзләренә караганда, ахирәткә караганда. Димәк, син сиңа Аллаһ та дөньяда биреп бетерә, ахирәткә калдырмый беләсә дә. Но әгәр дә син намаз вакыты җитте икән, син эшне эшлисең, туктамадың, Вакыты үтеп китте, син, димәк, дөньяга табынасың, Аллаһка табынмыйсың. Дөнья өчен син Аллаһка шөкер итмисең. Ни өчен Аллаһ Тәгалә әйтә, ахирәттә аңар бернәрсә булмас ди? Чөнки нимәтләр бит Аллаһ бирүче. Син Аллаһ Тәгалә кушты сиңа җомга килергә, Аллаһның әмерен үтәмәдең, син, чөнки димәк, син Аллаһка шөкер итмәдең. Сиңа Аллаһ Тәгалә матур агзалар бирде, күзләр бирде, колаклар бирде, аяклар бирде, үпкә бирде, һава бирде, матур кояшны бирде. И син намаз укымыйсың, Аллаһка шөкер итмисең. Сиңа Аллаһ Тәгалә сәламәтлек бирде. Аллаһ Тәгалә кушканын ураза тотмыйсың. Аллаһ Тәгалә сиңа байлыкны бирде, сәламәтлекне бирде, син хаҗ кылмыйсың. Син Аллаһка шөкер итмисең. Сиңа Аллаһ Тәгалә байлык бирде, син зәкятен түләмисең. Син Аллаһка шөкер итмисең. Аллаһ Тәгалә сиңа бал бирде, син өлешен чыгармыйсың, уннан бер өлешен. Димәк, син Аллаһка шөкер итмисең. И шунча Аллаһ Тәгалә әйтә, дөньяда булыр сиңа ди, но ахирәттә өлешең булмас ди. Ахирәттә өлеш булсын өчен, дөньяны да, ахирәтне дә тигез алып барырга кирәк. Син эшкә алып китте икән, намаз укыйсың, намаз вакыты җитте, намаз укы, аннары дәвам ит эшне. Җомга вакыты җитте, эштән тукта, җомганы укы, бар эшне эшлә дальше. Но постоянно мәчеттә дә яту, ятуны Аллаһ та яратмый. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, кем дә кем чыгып китә икән иртә белән акча эшләргә, мал-туарны эшләргә, хәләлне инде, үзенең семьяны туйдырыр өчен, ул Аллаһ юлында булып санала. И хатта Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху бер кешедәге булган кулда мозольны күрде икән, шушы мозольны кулны күтәреп, әйтте, шушы кулны ди Аллаһ ярата ди, һәм аны илчесе ярата ди. Димәк, монда безгә кирәк баланс. Эшне дә эшләргә кирәк, намазны да укырга кирәк. Рамазан ае җитте, уразаны да тотарга кирәк, бай икән, зәкятен дә түләргә кирәк. Әгәр дә шушы баланс үтәсәң, ике дөньяда да Аллаһ Тәгалә әйтә, бәхетле булырсың ди, иншаллаһ. Субханaka ва бихамдик, ашһаду ан ла илаһа илля ант, астагфирука ва атубу илейк. Вассамиу дуа. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى صحبه أجمعين إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وإقام الصلاة.